Hayırlı günler. Biz Şerif Kamal ismindagi әдәби премия йомгакларына багышланган матбугат конференциясына җыелдык. Безнең кунакларыбыз Татар китабы йорты директоры Луиза Янсуар, Идел буе Федераль университетының Халыкара мөнәсәбәтләр институты, Халыкара мөнәсәбәтләр һәм көнчыгышны өйрәнү югары мәктәбе деканы, филология фәннәре кандидаты доцент Эльмира Камил кызы Хабибуллина, проза номинациясендә Шәриф Камал исемендәге премия лауреаты Хабибуллина Алина Айдар кызы, тәрҗемә номинациясендә Шәриф Камал исемендәге премия лауреаты Якупов Азат Фатих улы. Һәм безнең кунакларыбызга сүз биргәнче, без бу премиягә кагылышлы министрның бу премия турында фикерен тыңлап үтик. Ирада Хафиҗан кызы Аюпованың. Глеб, запусти, пожалуйста. Хәерле көн, минем дуслар, кадерле яшь прозаиклар һәм тәрҗемәчеләр. Әдәбият яшь кешеләрдән башка яши алмый. Шигърият әдәбиятның пульсы булса, проза аның нигезе. Шәриф Камалны без хикәя, новеллалар, повестьлар остасы буларак беләбез. Башлангыч чор иҗатын ул шушы жанрлардан башлаган. Прозага килгәндә, нигездә һәркем шулардан башлый. Әдәбиятка килгән яңа авторлар өчен шактый күп абруйлы бүләкләр бар. Сәләткә нур булган йолдызлары, Иделе Мохшарлары, Илһам бәйгеләре. Ул бөтенесе яшьләр өчен. Шәриф Камал премиясы башкалардан аерылып тора. Беренчедән, ул гадәти бәйге генә түгел, ә нәкъ менә премия, әдәби премия. Димәк, сезгә куелган критерийлар да бик җитди. Монда катнашучылар остазлардан әдәби мәктәп уза. Үзләренең киләчәккә юнәлешен билгели. Әдәби процессның ни икәнлеген аңлый. Икенчедән, авторларны таныту буенча да эш алып барылачак. Язучының имиджы ул бик зур нәрсә. Шушы иҗади имидж сезнең алдагы юлыгызны да билгели. Безгә бу юнәлештә үсәргә кирәк. Иҗат юлының башында ук олы бүләккә лаек булу зур казаныш. Хөрмәтле дуслар, кадерле дуслар, уңышлар сезгә. Языгыз, әдәбиятны яңа кешеләр белән баетыгыз. Яңа премияның масштаблары киң, адымнары ныклы булсын. Хәерле юлга. Беренче кунагыбызга сүз бирик. Луиза, менә бу премияның үзенчәлекләре турында җиткерсәң инде, башка әдәби премияләрдән нәрсәсе белән аерыла? Хәерле көн. Менә Ирада Хафиҗановнаның әйткән сүзләренә басым ясап, мин үземә бик каты яңгырым кебек ишетәм. Басым ясап әйтәсе килә. Бездә менә ул әйтеп үткәнчә әдәби бәйгеләр, конкурслар, алар шактый күп һәм нигездә бүгенге яшь иҗатчыларга, яшь язучыларга игътибар да бик зур. Менә монда минем күп еллар буе дус булган язучы, журналист кешем утыра, Ландыша Бударова. Бүгенге яшь прозаиклар исемен йөртә хәзерге көнгә кадәр. Икенчесе безнең Татар китабы йортында эшли торган менә бу Шәриф Камал премиясының бөтен чараларын
кураторы. Бу яшьләр белән ул эшләде, бик күп көч куйды туплар өчен һәм алып барыр өчен бу премияның юнәлешен. Менә алар яшь авторлар дигән, яшь язучылар дигән исемне йөртәләр. Без көннәрдән бер көнне үзара утырдык та сөйләштек. Менә бүгенге көндә бәйгеләрдә катнашкан һәм төрле менә шул конкурсларда күренгән шәхесләрне без аннан соң югалтабызмы, югалтмыйбызмы, ничек без аларны үстерәбез һәм нинди юнәлеш бирәбез без аларга, инде әзме күпме урта буын иҗатчылары дигән исемне йөртүчеләр дип әйтик инде үзебез турындаймы. Һәм без Шәриф Камал премиясын булдырган вакытта 2, хәтта 3 төп максатны күздә тоттык. Беренчедән бу яшь авторларны нәрсә язганнарын, нәрсә белән яшәгәннәрен, әдәбиятка нинди яңалык алып килгәннәрен өр-яңадан үзебез өчен күздән кичерү һәм инде ныклы аңлау булдыру. Һәм без моңа ирештек дип уйлыйм. Әлбәттә, алар арасында быел күбесе безгә таныш авторлар булды, ләкин алга таба без үзебезгә шундый максат куйдык, яңа авторларны ачу. Быелгы Шәриф Камал премиясында инде Татарстан төбәкләр, районнар тирәсендә генә түгел, безнең хәтта катнашырга теләк белдерүче чит илләрдә яшәүче авторларыбыз да булды. Һәм премияның яшь цензын күпмедер дәрәҗәдә регуляцияләү, чөнки менә 15 яшьтән алып 22-23 яшьләргә кадәр авторлар бер төрлерәк иҗат итсә, аннан соң инде ул 20-дән 30 яшькә кадәр ул бөтенләй башка тәҗрибә белән, психология белән килгән автор. Һәм менә шушы градацияларны да күпмедер дәрәҗәдә без тәртипкә китереп бетерербез дип уйлыйм. Һәм аның тагын бер максаты менә шушы яшь иҗатчыларның портфолиоларын булдыру, аларның менә әйткәнебезчә имиджын булдыру һәм аны инде алга таба матбугат һәм нәширләргә дә күрсәтү. Без бу юнәлештә әле киләсе елга киңрәк эшләргә ниятләп торабыз. Бәлки киләсе елга дип быел була инде ул альманахлар, бәлки нәшрият белән аларның иҗатларын бастыру мөмкинлекләрен сөйләшә алырбыз һәм ул бик әйбәт булыр иде. Менә без хәтта тикшергән вакытта, анализлаган вакытта иҗатларын шундый кызык бер фикергә килдек. Бу портфолиолар менә алга таба карап үтәрбез, буктрейлерлар, роликлар эшләү ни өчен кирәк булды безгә. Без аңладык, аларның һәрберсенең жанр ягыннан гына түгел, психологик портреты ягыннан да үзенчәлекләре бар. Безнең бит инде кече жанр, хикәя, новелла һәм кечкенә повесть дип куелган иде. Бу Шәриф Камал үз заманында эшләгән һәм новаторлык керткән жанрлар һәм бу жанрларны безгә үстерергә кирәк дип уйлыйм. Психологик портретка килгәндә, мәсәлән, безнең бер авторның иҗаты тоташ триллер иде. Нигә әле безгә аны шушы жанр ягыннан үстермәскә, нигә әле безнең триллерлар яза торган үзебезнең ЮНЕСКО-быз булмаска тиеш, ягъни анда кем үз заманында детективлар язган Хейлиларыбыз булмаска тиеш. Мин кайдадыр булган идеяны безгә ябыштырып кую яклы түгел, ләкин киләчәктә без укучыбызга юлны нәкъ менә авторның үзенчәлеге ягыннан чыгып яра алабыз дип уйлыйм. Менә Казан утларының шул ук мин шактый хуплыйм. Мәсәлән, алар Нәбира Гыймаддинованы, Марат Кәбировны хәзер бастырып чыгардылар, битен кичкенә китаплар иттереп. Әйме кеше үзенең метрода барганда яки кайда укый алсын өчен. Миңа калса, менә бу яшь авторларның һәрберсенең үзенең бик кызык үзенчәлеге, изюминкасы бар. Һәм менә без менә шушы изюминканы үстерү ягында эшли алсак, алга таба әдәбиятның да әдәбиятка да һәм авторларга да кызыксынуын арттыра алыр идек. Һәм алар барысы да шундый матурлар, яшьләр, ни өчен әле без театрларга гына, актерларга карарга барабыз, ягъни концертларга, җырчыларга карарга барабыз. Без әдәбиятка килгән яшьләргә дә менә шушындый матур булуларын күрергә, аларның үзенчәлекле булуларын күрергә һәм аларны да яхшы мәгънәсендә йолдыз буларак кабул итәргә өйрәнергә тиеш дип уйлыйм. Рәхмәт. Эльмира Камиловна, сез ничек бәя бирелде әсәрләргә, менә мәсәлән, тәрҗемә эшенә бәя ничек бирелде, аларга билгеле бер
биремнәр бирелгән идеме, шул хакта сөйләп китсәгез иде. Ничек оештырылган иде? Хәерле көн. Мин инде монда үзем генә булсам да, без зур бер төркем белән эшләдек. Бу Казан Федераль университетының Халыкара мөнәсәбәтләр институтында эшләүче төрле телләр белгечләре белән бергә эшләдек. Безнең инде төп максат иде беренчедән укытучыларның, тикшерүчеләрнең, остазларның ана теле татар теле булуы өчен ки татар телле әсәрне тәрҗемәсен тикшердек без. Һәм инде быелгы премиядә, менә гафу итегез, үткәрелгән премиядә Шәриф Камалның Кураймыңа әсәренең төрек теленә, инглиз теленә, алман теленә, француз теленә һәм рус теленә эшләнгән тәрҗемәләре тикшерелде. Шушы телләргә эшләнгән тәрҗемәләр төркемнәргә бүленеп экспертларга тапшырылды. Һәм инде экспертлар бу эшләрне һәрберсе аерым-аерым укып чыкканнан соң үзләренең балларын биреп, монда аерым баллар системасы эшләнде. Ул балл системасына тел үзенчәлекләре, әдәби әсәрнең жанрга туры китерелеп тәрҗемә ителү үзенчәлекләре барысы да кертелде, барысы да каралды. Һәм шул рәвешле менә зур гына бер төркем экспертлар тарафыннан Шәриф Камалның Кураймыңа әсәренең тәрҗемәсе тикшерелеп чыкты. Рәхмәт, безнең әле сорауларыбыз булыр. Чираттагы сорау Алина сезгә. Башта үзегез белән таныштырып китегез инде, бәлки сезне белмәүче кешеләр дә бардыр. Һәм бу премиягә сезнең мөнәсәбәтегез, җиңгәч сез нинди хисләр кичердегез, нинди әсәр белән катнаштыгыз, үзегез хакында сөйләгез. Мин Алина Хабибуллина булам, үзем Актаныш ягыннан, хәзерге вакытта Казан Федераль университетының татар теле, әдәбияты һәм журналистика бүлегенең 2нче курсында укыйм. Шәриф Камал премиясе турында мин декабрь башында ишеттем. Кичекмәстән хикәя язарга тотындым һәм бик теләп катнаштым бу бәйгедә, чөнки нәкъ менә бәйгеләр аша мин әдәбият өлкәсендә үсә алам һәм язучыларның бәясен алып үземә ниндидер стимул алам. Мин бу бәйгедә Ристретто дип аталган хикәя белән катнаштым. Хикәяне язганда мин нәкъ менә Шәриф Камал кебек ниндидер бер яңалык алып килергә, психологизмга басым ясарга тырыштым. Һәм әлбәттә, минемчә, бу мондый премиялар кирәк, чөнки нәкъ менә шушы премия бәйгеләр аша без үзебезнең яшьтәшләребезнең иҗаты белән таныша алабыз, тәҗрибә уртаклашабыз. Һәм менә монда өстәп әйтәсе килә, безнең финалга чыккан кыска исемлек дип әйтергә буладыр инде аны. Без бит инде рус мөхитендә, Европа мөхитендә long list, short list дигән терминология белән ишетүләрен беләбез. Һәм безнең финалистлар арасында булды менә монда утыручы авторларның берсе Зилә Сабитова, Айзиля Абдрахманова. Һәм әйтергә кирәк, менә безнең экспертлар, анда безнең улпат-улпат проза һәм тәрҗемә өлкәсендә эшләгән шәхесләр, ул Галимҗан Гыйльманов, Нәбирә Гыймаддинова, галимнәрдән Дания Захидуллина, Ркаил Зайдулла, Марат Кәбиров, Данил Салихов, Ленар Шәйхләр һәм башкалар. Менә алар арасында бик зур бәхәс купты. Без хәтта барып җиттек бәхәс вакытында Шәрик мәгарипме дигән гасыр башында торган бәхәсләр сериясенә менә тагын бер экспертыбыз Ландыш Абударов аны яхшы хәтерли. Һәм нигездә нәкъ менә әйтәсем килә тагын бер үзенчәлегенә, Шәриф Камал һәм милли традицияләрне дәвам итүче булган. Шул ук вакытта новаторлык алып кергән шәхес булган 20нче йөз прозасына. Һәм менә бүгенге көндәге авторларны сайлаган вакытта да без шушы новаторлык белән миллилекнең градус ягыннан гармониясына, килешүенә таба юл тотарга тырыштык һәм миңа бик ошады нәкъ менә бәхәсле булуы. Әгәр дә без бүгенге көн прозасы турында бәхәсләшәбез икән, әгәр дә аның бәхәс уята торган шундый нигезе бар икән, ул бик шәп дигән сүз. Һәм бу авторларның үсәргә мөмкинлекләре булсын өчен тагын шул ягы да бардыр дип уйлыйм, аларга
Бик теләдек, менә офлайн форматта без эшли алмадык билгеле быел. Онлайн форматта остазлар мәктәбен яздырдык. Менә шушы экспертлар составына кергән агайлары, апалары, аларга үзләренең бүгенге әдәбиятка карашлары, әдәбият теориясе нәрсә ул? Нәрсә ул әдәбияттагы миллилек, нәрсә ул новаторлык? Менә шундый характердагы дәресләр сериясе эшләде һәм миңа калса киләчәктә менә бу форматны онлайн рәвештә генә калдырмыйча офлайн лабораторияга да күчерә алсак, без бик зур теләгебезне үти алыр идек. Рәхмәт. Һәм чираттагы сорау Азат. Сезгә шулай ук таныштырып китсәгез иде, нинди телләр беләсез, кайсы телгә тәрҗемә иттегез? Шөгыльләнәсезме бу тәрҗемә эше белән? Хәерле көн барыгызга да. Минем исемем Якупов Азат һәм мин менә шул премияның тәрҗемә номинациясендә лауреат булдым. Мин Казан Федераль университетының Көнчыгышны өйрәнү юнәлешендә 2нче курста укыйм. Һәм бүгенге көндә төрле дәрәҗәдә инде 6 телдә сөйләшә алам. Ул рус, татар, инглиз телләрендә иркен аралашсам, бүгенге көндә гарәп һәм француз телләрендә үзләштерәм. Һәм тәрҗемә эше белән мин инде 9нчы сыйныфта укыганда ук мавыга башладым. Һәм беренче тәҗрибәм ул Айдар Шейхин командасына кушылып, Harry Potter әсәрләрен татарчага тәрҗемә итү булдым. Шуннан башлап мин тәрҗемәнең нинди кызыклы һәм иҗат көчен таләп иткән эш булуын аңладым. Һәм шуннан бирле тәрҗемә итүне бик яраттым дисәң дә була инде. Һәм менә бу Шәриф Камал исемендәге премия турында белгәч, мин беренче чиратта университет китапханәсенә барып, Шәриф Камалның инде миннән алда ясалган тәрҗемәләрен укып, шулар белән таныштым. Һәм инде тәкъдим ителгән Корай тавышы әсәрен укып чыккач, минем бу бәйгедә катнашыргамы, катнашмаскамы дигән сорауларым, шикләрем юкка чыкты. Миңа үземә кызык булып китте. Мәсәлән, ничек иттереп Корай моңын шит тел белгән укучыга җиткереп була икән дигән сорауларга җавап эзли башладым. Һәм нәтиҗәдә бу эшне башкарып чыга алдым дип өметләнәм. Әгәр дә рөхсәт итсәгез, минем өстәп тә үтәсем килә, ни өчен Азат Якупов абсолют җиңүче булып сайланылды. Ул аны үзе әйтеп үтми, бик ялчан безнең егетебез. Азат үзенең тәрҗемәләрен 2 телгә эшләгән иде. Һәм инглиз теленә, һәм рус теленә. Һәм шунда билгеләп үтәргә кирәк. 2 төркемдә дә инглиз теленә тәрҗемә иткән, төркемдә дә рус теленә тәрҗемәләр төркемендә дә абсолют җиңүче булып чыкты. Һәм инде Азат башка тәрҗемәчеләрдән, башка конкурсантлардан аермалы буларак бер телгә генә түгел, бер тел белән генә шикләнмичә, 2 телгә тәрҗемә эшләгән иде. Һәм монда әйтеп үтәргә кирәк, бартык Азат турында гына түгел, бөтен эшләнгән эшләр дә бик югары дәрәҗәдә эшләнгән иде. Чыннан да кастәннәре чыгартыла алырлык итеп тәрҗемә ителгән урыннар бар, чөнки бу әсәрдә психологизм бик көчле. Бу әсәрдә татар халкының менталитеты бик көчле чагылган. Моны инде башка мәдәният кешеләренә, вәкилләренә җиткерү бик авыр. Чыннан да бик авыр, чөнки менә без тәрҗемә укучылары буларак та, тәрҗемә фәнендә укытучылар буларак та моны бик әйбәт аңлыйбыз. Һәм Азат булсын, башка катнашучылар булсын, чыннан да чын мәгънәсендә әйтик, подстрочный тәрҗемә белән генә шикләнмичә, хәтта андый эшләр бер дә булмады. Гомумән яңадан яңа әсәр иҗат итә алырлык дәрәҗәдә тәрҗемәләр эшләгәннәр. Менә шуны бик ассызыклап үтәсем килә. Рәхмәт. Рәхмәт. Һәм безнең бер-ике җөмлә белән генә әйтеп үтәсем килә шулай ук. Без инде менә быел бераз киңәйтебрәк эшләргә дип өметләнеп торабыз. Алга таба ул безнең инде премияга яңадан старт бирелгәч ул эшчәнлек тәгаенләнер. Мин бик шатмын сезнең менә безнең мөрәҗәгатькә риза булуыгызга, чөнки нәкъ менә тәрҗемә юнәлешен безнең татар китабы йорты нигезендә һәм
университет булсынмы ул, айрым тәрҗемә белән шөгыльләнүче кешеләрме, шәхесләрме, шул ук вакытта ниндидер оешмалармы, без бөтенебез бергә җыелып, әгәр дә үзебезнең милли әдәбиятыбызны дөнья контекстына чыгару юнәлешендә эшли башлый алсак, менә чынлап торып яшь кешеләр белән, яшь яңа буынны тәрбияли алсак, менә бу юнәлештә без бик зур, ничек дип әйтим, зур магистральга чыга алыр идек һәм үзебезгә читтән бәядә биреп карый алыр идек. Чынлап та без әдәбиятыбыз турында бөек дип әйтергә яратабыз. Шул ук вакытта безнең бөеклегебездә кемдер шикләнсә, бу шикләнүгә карата без шунда ук ачуыбыз килә. Һәр нәрсәдә ул эшләгәндә генә күренә. Менә без аны гәрдә шул контекстта чыгара алсак, интеграцияләп карый алсак, без үзебезгә чынлап та бәя бирә алачакбыз. Лаекмы без? Һәм лаек булсак, нигә әле без анда түгел? Рәхмәт. Шулай ук әйтеп китсәгез иде, менә ни өчен Азатның җиңгәнен әйттеләр, ни өчен Алинә сайланды җиңү. Алинә буенча мин инде әйткән идем, бик зур бәхәсләр кубарды безне менә шушы 3 финалистыбыз диеп. Алинә мәсьәләсендә нәкъ менә шушы миллилек белән новаторлыкның икесенең бергә кушылган булуы өстенлек алды дип уйлыйм. Чөнки ул үзе дә әйтеп үтте моны, менә мин психологик алымнарга мөрәҗәгать итәргә тырыштым диеп. Актаныштан килгән тәмле теле, милли татар теле Алинәнең ул инде үзенең шулай ук өстенлеген алды. Ләкин мин бу премияга дәгъва итүчеләр арасында җиңелүчеләр һәм җиңүчеләр генә бар дип исәпләмим. Бу безнең үзебез өчен дә бик зур мәктәп булды һәм катнашучылар өчен дә яңа бер территорияга аяк басу дип уйлыйм мин. Менә үзенчәлеге нәрсәдә дигәндә дә без бөтенебез бергә җыелып, алга таба нәрсә эшли алабыз, кая юнәлә алабыз дигән шундый сораулар территориясына килеп кердек. Һәм киләчәктә без шактый киңәербез дип исәплим. Һәм нәшриятләр, һәм матбугат, һәм менә шушы китап йортындагы лабораториялар, алар барысы да, без барыбыз да бер идея, бер теләк белән йөрибез. Без барыбыз да бер үк әдәбиятны үстергә һәм аны киләчәктә яңа форматта күрергә телибез. Шул вакытта милли йөзен саклаган килеш. Әгәр дә без берләшә дә алсак монда, ул бик әйбәт фал булыр иде һәм без үзебездә күп нәрсәләрне бергәләп эшли алыр идек. Рәхмәт. Безнең тагын бер ролигыбыз бар. Сыйфаты әйбәтме? Глеб, запусти, пожалуйста, второй ролик. Миңа 17 яшь тулды инде. Беләбез без сиңа ничә яшь тулганын. Сугыш башланганга 2 айда юк, ә сине инде 3нче тапкыр эшелоннан төшерәбез. Хәрби киемле абзый Булатны вагоннан өстерәп төшерде дә җигүле ат янында басып торучы картка дәште. Абдрахман абзый, бу егетне Кистек авылына кертеп чыгарсың әле. Сезгә юл өсте бит. Чамалагыз, тагын качмасын. Тавышы безнең бик әйбәт иде, эшләп икәнлеген проблеманың әйтә алмыйм. Ярый, без сорауларга күчик. Журналистларның нинди сораулары бар? Әйдәгез. Минем Алинәгә сорауым бар иде. Менә соңгы вакытта минем күзәтүләремнән чыгып, күп кеше, күп яшьләр кәхвә темасы тирәсендә бетерелә. Менә Айгөлнең дә шундый темадагы әсәре бар. Син ни өчен нәкъ менә әлеге темага тукталдың? Әсәрнең язылу тарихы да ул шундый кызыклы булды. Хәзер бит инде яшьләр буш вакыт туры килсә, ләксә, әйдә кофейняга дип әйтәләр. Яңа сөйләшеп утырырга. Нәкъ шулай без дә дус кызым белән кофейняга киреп утырдык, кахва турында әңгәмә кырдык та һәм нәкъ менә шунда барган әңгәмәдән соң мин бу хикәяне язарга булдым. Ни өчен яшьләр хәзер кахваны шулай бик яшәшәдер, мин анысын әйтә алмыйм. Ләкин моның ниндидер бер замана шире кебек тә кабул итәргә мөмкиндер бәлки. Чөнки минем яшьтәшләрем арасында нәкъ менә кахвага тартылучылар бик күп һәм шуңа күрә мин моны яшьләрне тарту өчен дә менә бу элементны хикәямә кертеп җибәрергә булдым.
Тагын бер генә сорау. Шушы әсәрне язар алдыннан каһвәханәләргә йөрдеңме? Гомумән ничек сюжетны ничек булдырдың? Ничек әзерләндең язарга? Хикәядә сюжет ул кадәр борылышлар белән бизәлмәгән, анда күбрәк әңгәмә рәвешендә бара. Юк, мин кофейняларга еш йөрмим, ләкин каһвә яратам. Гәрчә каһвәнең төрләрен яхшы белмәсәм дә, нәкъ менә бу хикәягә тотынгач, интернетта эзләнеп, һәр каһвәнең үзенчәлекләрен өйрәнергә туры килде. Ягъни сез каһвә культурасы тарафдарлары. Менә мин дә бер реплика әйтим инде. Минем өчен мәсәлән бик кызыклы булды сезне күзәтү. Менә бу яңа авторларны, яңа дип инде без сезне инде күптәннән беләбез белүен, ләкин мин шул үзенчәлеккә дә игътибар иттем. Мәсәлән, безнең бик күп бәхәсләр булып алды. Без бер роликны элгәчтен ни өчен рус телендә сөйли диеп безгә бик каты ачуланып яздылар. Һәм мин шуннан соң сөйләшүгә күчтем, әңгәмә алып барабыз бит инде комментарий калдыручы белән. Мин әйтәм, сез уйламыйсызмы бу персонаж теле икәнлеген? Безнең авторыбыз, яза торган авторыбыз әле ул мәктәп укучысы. Ягъни аның герое ул русча сөйләшә, русча уйлый, русча фикерли һәм рус сүзләре куллана. Бу персонажның сөйләве безнең бүгенге көндәге чынбарлыгыбызга туры килмиме? Яшь кенә мәктәп баласы бу темаларны күтәрә икән, димәк, без монда уйланырга тиеш дип, һәм шуннан соң без менә уйлануга күчтек. Ни өчен андый темаларны күтәрәләр? Рәхмәт. Әйе. Минем соравым Азатка булыр. Менә Курай моңа дип әйттең бит, син аны рус һәм инглиз телләренә тәрҗемә иттең. Ничек итеп тәрҗемә итә алдың? Әйтеп үтсәңче, эквивалентларын таба алдыңмы һәм башка менә шундый тәрҗемә итәргә авыр булган сүзләрне мисал китереп үтсәң иде, ничек син аны тәрҗемә иттең? Әлбәттә, Курай моңының тулысынча инглиз һәм рус теленә туры килгән сүзләрен әйтеп уза алмыйм, чөнки мин менә бу концепцияләрне дигәндә төрле ысуллар белән тәрҗемә итәргә тырыштым. Бик күп чагыштырулар һәм искәрмәләр кулланырга мәҗбүр булдым. Һәм менә шул Курай моңын, менә әсәрнең исемен дә тәрҗемә иткәндә мин бик зак уйландым. Беренчедән минем звуки Курая дип тәрҗемә итәсем килмәде. Гәрчә менә миннән алда ясалган тәрҗемә шундый исемдә булса да, мин аны Мелодия Курая һәм The Kurai Music дип тәрҗемә итәргә булдым. Һәм инде кыенлыкларга килгәндә, аларны ике төргә бүлеп буладыр дип әйтә алам. Беренчесе ул менә шул мәгънәви яктан барлыкка килгән кыенлыклар, шул ук моң, кеше хезмәте, яхшы кеше проблемаларын икенче телгә тәрҗемә итү. Инде икенче төр кыенлыклар ул менә шул аерым сүзтезмәләр, сүзләрне тәрҗемә итү. Мәсәлән, инглиз яисә рус теленә Аллаһым бәрәкәт дигән сүзтезмәне ничек итеп тәрҗемә итүдә бик зак кына баш ватырга туры килде. Һәм дә инде тәрҗемәчеләрнең иң борынгы соравы исемнәр белән нишләргә дип тә уйладым. Һәм мин аны кайбер исемнәрне мин татар латиницасын кулланып транслитерация ярдәмендә бирдем, инде инглиз телендә киң кулланышлы булган гарәп исемнәрен шул инглиз теленең орфографиясын саклап бирдем. Мәсәлән, ул Хасан һәм Фатима исемле исемнәрен мин шул инглиз орфографиясы белән бирдем. Шулардыр. Һәм рөхсәт итсәгез, бер генә бер өстәп үтәсем килә. Без шәхсән мин һәм безнең төрк теленә эшләнгән тәрҗемәләрне тикшерде. Һәм инде нәрсәсе бар аның? Ул бит төрки телләр гомумән бик җайлыдыр, бик җиңелдер дип уйлаган вакытта күп кешенең хата җибәргәнен аңладым. Гәрчә бер генә мисал китерәсем килә. Анда
Авторның инде агасы әйме турында сүз бар, дәдә ди ул аны. Төрек телендә дәдә сүзе бабай мәгънәсенә килә. Менә хәтта шул әйберләрне төсмерләмичә хата җибәргән ике эш бар иде. Гәрчә җиңел дип саналган булса да, менә җиңеллеккә алданып хаталар ложные друзья-переводчик дигән термин бар рус телендә. Менә бу әйберләрне хаталы рәвештә эшләгәннәр иде. Менә бу әйберләр бар. Һәм инде менә Азат Улдырс әйтте, әйтик шул ук охшаш терминнарны, охшаш күренешләрне тәрҗемә иткән вакытта да эшләнгән хаталар, җибәрелгән хаталар, менә мондый авырлыклар бар иде. Ләкин менә тәрҗемәчләр арасында буларны бик нык сиземләп, күреп тә алып, остагына әйләндереп чыгарган трансформациялар эшләнгән яшьләрнең эшләре булуы да безне бик шатландырды. Һәм менә Луиза да әйтеп үтте, без остазлар инде, экспертлар, роликлар яздырдык, һәм менә мин үземнең ролигымны эшләгән вакытта, гомумән менә шул татар теленнән төрек теленә эшләгән тәрҗемәләрдә ниләргә игътибар итәргә кирәк, нәрсәләрдән куркырга кирәк, һәм нәрсәләрне, нинди хаталарны җибәрмәскә, җибәрмәү турында уйларга кирәк дигән темага кыска гына ролик яздырдым. Ул минем өчен дә зур тәҗрибә булды. Инде уйлыйм, алдагы елларда тәрҗемә эшләгән кешеләргә дә бик нык файдасы булыр дип рәхмәт. Әйе, быел без менә бу роликлар мәсьәләсендә спикерларны тагын киңәйтергә, күбрәк җәлеп итәргә дип ниятләп торабыз. Килә алучылар булса, офлайн эшли алучылар булса, әлбәттә офлайн эшлибез. Ләкин ул бит әле тәрҗемә юнәлешенә караган экспертлар безнең чынлап торып алар башкалада, Мәскәү экспертлары да булырга мөмкин, чит илләрдәге экспертлар да булырга мөмкин. Насыйп итсә, без инде менә шушы ареалны киңәйтеп, үзебезнең белемнәрне тирәнәйтербез дип өметләнәбез. Өстәп кенә әйтәсем килә, быел бит инде татар телен һәм гомумән туган телләрне саклау елы. Менә шушы ел эчендә дә, әйтик, алдагы елларда да татар әдәбиятын, татар телен үстерү юнәлешендә без берничә проект белән чыгыш ясадык, берничә проектны планлаштырдык һәм инде менә монда чыннан да Санкт-Петербургтан Российская академия образованиеда тәрҗемәчләр, Герцен исемендәге тәрҗемәчләр мәктәбе белән бергә эшләп, без инде берничә проектны башкарып чыгардык. Буларны параллель алып барып эшләргә фикердә торабыз. Менә Луиза белән дә сөйләштек. Эшләрне аерым-аерым эшләү түгел, бәлки кешеләрне берләштереп, бергә эшләү, әйтик, университет белән һәм татар китабы йорты, башка академик оешмалар булсын, башка оешмалар булсын, бергә эшләү нәтиҗәне арттырачак дигән фикергә килдек. Һәм инде менә бүгенге көндә дә, әйтик, Санкт-Петербург белән Мәскәү генә түгел, хәтта инде менә Төркиядәге башка язучылар белән дә, ул язучыларны тәрҗемә иткән Аполлинара Врутина, мәсәлән, Архан Памукның шәхси тәрҗемәсе, аның белән дә бүгенге көндә диалоглар алып барыла. Һәм инде бу премия дәвам иттерү юнәлешендә дә аларның эшләре дә катнашыр дип өметләнәбез. Рәхмәт. Сораулар бар. Сорау бар иде. Менә финалга үткән дип әйтгәндә менә иҗатчыларның әсәрләрен кайда күреп булачак? Мин менә бу турыда әйткән идем, бит без киләсе елга быел кызганыч өлгермәдек, альманах эшләү теләге белән һәм миңа бу сорау бик ошый. Хәзер сөйләшеп алыйк әле бераз гына. Мин гомумән бу премияга нигезләмә эшләгән вакытта үземнең дә теләгем бар иде, экспертлар белән сөйләшкәч, аларның да теләкләре белән без килешәбез булып чыкты, тәңгәл булып чыкты. Менә бу премияда катнашкан һәр авторны әйткәнемчә инде аның имиджы һәм йөзен билгеләп китапларга китереп җиткерү иде безнең теләк. Быел өлгерсәк, без аны менә альманах иттереп эшләргә дип ниятләп торабыз, бәлки буклетлар форматында эшләрбез. Һәм миңа калса, менә без ничек кенә ассызыкласак та, безнең яшьләребез бар дип, менә шушы монда утырган яшьләрнең дә инде алар бик үк яшь түгел. Гәрчә проза өлкәсенә килүчеләр өчен бәлки яшьтер дә, ләкин менә Айгөлнең дә әле менә яңа чыкты китабы, без китапка барып җитеп, ул китапны чынлап торып, чын мәгънәсендә раскручивать итә белергә өйрәнергә тиеш, авторны раскручивать итә белергә өйрәнергә тиеш. Һәм менә шул очракта гына без чынлап торып ул автор эшли башлаячак аудиториясе өчен һәм фикер тудыру буенча да, мөнәсәбәт тудыру һәм башкалары буенча. Менә киләсе елны без альманах дип күрәбез һәм инде үзебезнең платформаны булдырасак, ала бирсә, анда безнең теркәлеп барачак архив
ул архивта булачак бөтен менә шушы лауреатларның әсәрләре. Мин күптәннән әдәби портал дигән идея белән яшим һәм без әкренләп кечкенә генә адымнар белән менә аны үзебезнең нигездә кушымта рәвешендә дә эшләрбез дип торабыз. Хәзер сөйләшүләр алып барабыз. Менә шунда бөтенесен табырга мөмкин. Әлегә инде без аларны матбугаттан әлбәттә укып беләбез һәм китапларына таба юл яралар дип өметләнеп карыйм. Әйе. Сораулар бармы? Менә җиңүчеләргә нәрсәләр бирелде, мәсәлән? Бу сер түгел, җиңүчеләрнең гонорар фонды, гонорар түгел, призовой фонды 50 мең. Тәрҗемә өлкәсендә яшь тәрҗемәче 50 мең ала һәм проза өлкәсендәге җиңүченең 50 мең. Киләсе быелгы премиядә дә шулай ук калыр дип ниятләп торабыз һәм миңа калса яшь авторга бу кечкенә бәя түгел. Калган җиңүчеләргә шулай ук Калган җиңүчеләргә кызыклы бүләкләр. Һәм киләчәктә бәлки әле тагын да кызыклырак булыр. Быел без менә спонсорлар белән сөйләшүләр алып барабыз. Безнең ничек кенә булмасын, беренче ел өчен без үзебезнең куйган максатыбызга мин бик скептик кеше, бер 60-65%-ка ирештек дип уйлыйм. Үтисе планнарны һәм киләсе елга арттырырбыз ул процентны дип уйлыйм, Алла бирсә. Безнең спонсорлар, кызыксынучылар бар һәм инде ярдәм итәргә теләүчеләр, бүләкләр белән дә һәм үстерү ягыннан да яшьләрне. Сораулар бармы? Менә минем биредә катнашкан җиңүчеләргә шулай ук үзе бәлки сез дә әйтерсез шундый сорау бирәсез килгән иде безнең өлкән буын язучылары еш кына хәзер әйтәләр, менә язучының кадере бетте, дәрәҗәсе бетте. Ул хоббига әйләнде, язучылык белән яшәп көн күреп булмый дип әйтәләр. Әйе. Менә сез ничек яшьләр беренчедән ничек күрә икән үзләренең киләчәкләрен, үзләрен бәйлиләрме шушы өлкәгә? Һәм сезнең шулай ук фикерегез? Идә башта үзләреннән сорыйм. Мондый сезне әлбәттә без яш ишетәбез. Әлегә бу чынлап та хобби. Чөнки без яшьләрне укыйбыз, үзебез иҗат итәргә тырышабыз һәм бу хәзерге вакытта күбрәк ничектер дөньяга үз сүзеңне әйтү кебегрәк бара. Нәкъ менә аудитория өчен яза башлагач, ул бәлки чын профессия буларак чын профессияга әйләнә аладыр бәлки. Ләкин мин хәзер үземә менә мин язучы булырга тиеш дигән планка куймыйм. Миңа язучылык эше ошый, мин язарга яратам. Һәм шуңа күрә ниндидер планнар курмыймын. Ягъни миңа ошый, мин язам һәм киләчәктә язармын, каләмем туктамас дип өметләнәм. Һәм бу сорауларга өстәп менә нинди шартлар үтәлсә, киләчәктә язучы буласыз, нәрсә кумачаулай? Мин үземнең менә яшь чактагы искә төшердем хыялый чагымны. Мин ул вакытта уйлыйдым, ничек инде язган шигырь өчен гонорар аласың, ул бит инде ничектер не положено дигәндәй. Хәзер мин моңа бик гамәли яктан карыйм һәм бик аяк акыл белән карыйм. Әгәр дә без чынлап торып ниндидер юнәлешне профессионал дәрәҗәдә алып барырга телибез икән, аның бәясе түләнер, аның акчасы түләнергә тиеш ул шәхескә. Һәм ул чынлап торып бу эш белән тулыканлы шөгыльләнергә тиеш. Беребез өчен дә сер түгел бит инде без икешәр эштә эшләп дип әйтим инде. Редакцияларда эшләп, башка кайсыдыр өлкәләрдә эшләп, нигездә йөк аты кебек язучылар алып баралар. Алар газета-журнал редакторлары, алар ниндидер проектлар эшлиләр. Әлбәттә, булар бөтенесе дә булырга тиеш, чөнки ул шәхес чынлап торып, бу инде яшерен батырын түгел, шул безнең иҗтимагый функциябыздыр инде, әйме вазифабыздыр, ул милли вазифабыздыр. Ләкин мин мәсәлән бик сокланам, үзе чынлап торып шушы ниндидер юнәлешкә багышлап, көннең, тәүлекнең 24 сәгатен шушыңа гына юнәлдерә, үзенең уйларын, фикерләрен, профессиональ осталыгын шуңа юнәлдерә алган шәхесләргә. Музыкада минем өчен мәсәлән, аның күрсәткече һәм иң әйбәт күрсәткече ул София Гобайдуллина. Кеше үзе теләгәнчә авылда яши,
яраткан агачлар арасына чыгып йөри ала һәм үзенең музыкасын иҗат итә. Һәм ул үзенә чынлап торып 24 сәгать вакытын нәкъ менә шушы кылларга, сихри кылларга тоташканлыгы белән яши ала. Мин бит яратам, хәзер ялгышырга мөмкинмен, швед язучысы микән, Норвегиямы Питер Хёк дигән язучы бар. Һәм ул шулай 6-7 елга ул бер әсәр яза, бер роман яза. Һәм ул Һиндстандагы ашрамга китеп язырга мөмкин аны, ягъни үзенең урман эчендәге йортында бикләнеп эшләргә мөмкин. Һәм ул искиткеч фактуралы романнар иҗат итә. Ул романнарны укыганда син тулы бер энциклопедик белем аласың. Бу ашыкмау дип атала. Бу үзеңнең чынлап торып иҗатыңа, юнәлешеңә бирелгәнлек дип атала. Һәм моның бер гаҗәеп ягы да юк, әгәр дә ул яхшы түләнә, яхшы раскруткага куела икән. Үз заманында безнең ашыкмый гына иҗат иткән һәм бик күп энциклопедик багаж калдырган Әбүгалисиналәребез булган. Нишләп әле без яңадан менә бу профессиональ югарылыкны, белемне һәм интеллектуаль белемне яхшы түләнергә тиеш өлкә дип бәяләүдән киттек икән. Без аңа кайтырга тиеш дип уйлыйм. Татар язучысы ашрамга бара аламы яки максимум Чүпрәлдәге тулайтрак? Мин керәшен язучысы буларак ашрам мәсьәләсендә шаярган, ашрам мәсьәләсен әйтә алмыйм. Һәр кеше җаны теләгән җиргә барып язырга мөмкиндер дип уйлыйм. Азат, сезгә сорау. Тәрҗемәгә килгәндә мин хәлләр яхшырак сыман тоела, чөнки әгәр дә әдәби тәрҗемә мөмкинлеге булмаса, тәрҗемәче һәрвакытта мәгълүмати тәрҗемәгә мөрәҗәгать итә ала. Әмма әлбәттә әдәби тәрҗемә дә миллионнар китерерлек эш дип саналмый. Һәм киләчәктә мин үземне тәрҗемәче итеп тә күрә алам дип әйтәм инде. Чөнки бу эш миңа ошый. Мин аны тәрҗемә иткәндә минем күңелем ял итә. Гәрчә фикерләрем Гәрчә мин үзем бик тә напряженный состояние, киеренке хәлдә булсам да. Һәм дә инде яхшы тәрҗемәче булыр өчен мин тел өстендә генә эшләргә тиеш түгелмен. Әлбәттә инде төрле өлкәләрне үзләштерергә тиешмен. Ул булсын шул ук татар әдәбиятын, татар тарихын, тәрҗемә ителә торган телләрнең фәлсәфәсен, динен һәм хәтта көнкүреше белән дә яхшы таныш булырга кирәк. Һәм бу сорауга килгәндә мин үземне бәхетле кеше дип саныйм, чөнки мин шундый гаиләдә үстем. Минем әбием 40 ел буена әдәбият укытучысы булган. Булда әнием хәзер татар тарихын укыта, әтием дә милли җанлы кеше. Бабам мәчет имамы буларак мине татар фәлсәфәсенең һәм дини кыйммәтләренә өйрәтә, төрле сорауларына җавап бирә ала. Һәм дә инде минем тирә-юньдәге укытучыларым да минем тәрҗемәләремә карата үзләренең тәнкыйди фикерләрен әйтә алулары өчен дә аларга да Аллаһның мең рәхмәте яусын. Һәм инде әлбәттә минем иң кырыс мөхәррирем булган Игзәк апам да бар. Ул минем тәрҗемәләремне укып, аларны төзәтә. Бу монда начаррак яңгырый дип әйтә. Һәм аның ярдәмендә дә минем тәрҗемәләрем камилләшә. Һәм инде киләчәктә дә мин шул бу бәйгедә дә тупланган тәҗрибәмен кулланып, төрле әсәрләрне, төрле әдәби әсәрләрне тәрҗемә итәргә ниятлим. Рәхмәт. Азат, сез кайдан үзегез? Мин үзем Азнакай шәһәреннән, шунда туып үстем һәм инде 18 яшымда КФУга кереп Казанга күчтем. Рәхмәт.
Һәм рөхсәт итсәгез, минем дә берәр истесем килә менә монда без әлбәттә матди мәсьәләләр турында да сөйләштек, ләкин бит бу премияның матди мәсьәләләрдән әзрәк ераклашып, әйтик, милли максатлары да бар, әйме? Һәм менә тәрҗемә ягына килгәндә, без инде менә Луиза белән дә сөйләштек, оештыручылар белән дә сөйләштек, әгәр дә мөмкинчелекләр булса, без үз тарафыбыздан әзерлекле булуыбызны белдерәсебез килә. 4 тел белән генә шикләнмичә, безнең институтта бүгенге көндә 20 тел өйрәтелә, әгәр дә менә шушы телләргә тәрҗемә итүчеләр табылса, без аны шатланып, сөенеп тикшерергә, эксперт булып эшләргә ризалыгыбызны һәм әзерлегебезне белдерәбез. Һәм шуны әйтеп үтәсем килә, рус әдәбияты инглиз теленә тәрҗемә ителәме, башка тел әдәбияты рус теленә тәрҗемә ителеп, татар халкы, татарга тылмаш кирәкме, нинди телдә булса да әсәрне укып таный белә. Менә татар әдәбиятының матур үрнәкләрен башка телләргә тәрҗемә итеп, башка илләргә дә танытасы килә. Шуннан да танытасы килә генә түгел, хәтта анда теләк тә бар, укырга теләк бар, кызыксыну бар. Моны мин шәхсән үзем менә без университетта эшләү, менә бу пандемияга хәтле күп кенә илләргә сәяхәт итәргә туры килде. Эшлекле юлчылыклар булды, безнең командировкалар булды. Һәм татарлар турында, Татарстан турында чыннан да беләләр һәм кызыксыналар. Һәм менә моны укыйсы килә, менә аны укыйсы килә дигән вакытта, гәрчә чыннан да менә бу әдәби портал идеясе дә бик әһәмиятле, ул кешеләрне, кызыксынган кешеләрне юньләндерә дә алмыйбыз. Менә ышанырсызмы, юкмы, чемодан китап ташыйбыз. Чөнки чыннан да кызыксыналар. Менә икенче юлы килгәндә исә почта белән җибәрегез әле, без акчасын түләргә әзер. Ул Төркиягә, ул Германиядә, мәсәлән, türkologiya юнәлешендә татар телен, татар әдәбиятын, татар мәдәниятен өйрәнүче бик күп кенә институтлар, факультетлар бар. Һәм алар өчен менә бу әдәбият үрнәкләрен тәрҗемә итсәк, академик кешеләр өчен, фән өлкәсендә эшләүчеләр өчен, гади укучылар өчен бит чыннан да шундый инҗе бөртегедәй матур әсәрләребез бар, тарихи романнарыбыз бар, татар халкының язмышын сурәтләгән әсәрләребез бар. Менә шушы яшьләребезгә тәргеш биреп, яшьләребезгә менә булай дип ярдәм итеп, аларны шушы юлга бастырсак иде, аларның шушы юлларын киңәйтергә ярдәм итсәк иде, бу бит чыннан да зур өлеш булыр. Һәм матди мәсьәлә ул бүгенге мәсьәлә. Без киләчәк турында уйларга тиеш. Һәм татар халкыбызның, татар мәдәниятебезнең киләчәге турында уйлансак, минемчә менә бу премия һәм бу премия тирәсендә тагын күп кенә проектлар башланып эшләргә кирәктер дип уйлыйм, һәм иманым камил бу эшләнәчәк тә. Һәм яшьләр моңа үзләре дә нишәле итәләр дип менә минем өметем бар. Азат белән Алина Шахит безгә премияны тапшырган көнне соңрак булса да бөтен эшен ташлап Ирада Хафижановна үзе килде һәм килү аның нәкъ менә шул соңрак булуы белән әйбәтрәк тә булды, чөнки ул премия тапшыру моментына гына түгел, нәкъ менә яшьләр инде церемониалдан соң төшеп безнең бит әле менә лауреатларыбызны без Шәриф Камал бүлмәсенә алып менеп, Шәриф Камал утырган өстәл артына утыртып, дәртмән кайчандыр Оренбургтан киткәндә Шәриф Камалга бүләк иткән каләмгә яңа энә куеп, карага манып, шуның белән без лауреатлар китабына алардан тәэсирләрен язып алабыз. Киләчәктә шулай ук моның ритуал рәвешендә дәвам итүен телибез. Бу үзенә күрә шундый бер сакраль юнәлеше премия тапшыру тантанасының. Нәрсә әйтәсем килә, менә алар шуннан төшкәннән соң инде Ирада Хафижановна килде һәм алар белән сөйләште. Бу сөйләшү вакытында сезнең нинди идеяларыгыз бар диде, нәрсәләр тәкъдим итә аласыз, нинди проектлар, ягъни сезгә шундый мөмкинлек бирәбез, әгәр дә сез нәрсәдә булса тәкъдим итәсез икән, без сезне ишетергә әзер диде. Һәм менә бу юнәлештә мин инде хәзер шушы лауреатларга да һәм катнашкан яшь авторлар белән тәрҗемәчеләргә дә мөрәҗәгать итеп әйтер идем. Килегез, китерегез проектларыгызны, идеяларыгызны, сезне ишетергә әзерләр. Бу 19, 20, 25 яшьтә сезне ишетергә әзерләр икән, бу бик зур әйбер. Моның белән уйнамаска кирәк, моны файдаланырга кирәк. Һәм менә бу тәрҗемә әсәрләре алар тәкъдим ителәчәкме инде кайда да булса? Әйе, тәкъдим итәбез. Әлегә матбугатта, алга таба үзебезнең платформаларда булачак. Менә бу инглиз теленә тәрҗемәләр мәсәлән. Чит илләрдә тәкъдим ителәчәкме кайда? Әлегә үзебездә, әгәр дә чит илләргә инде менә без хәзер булдырган элемтәләр буенча аларны әйбәтләп бәяләп китаплар иттереп эшләргә, басырга әзерләргә мөмкинлек була икән, ул очракта без инде тупларбыз дип уйлыйм. Әгәр дә ул Шәриф Камалга кагылышлы икән, әлбәттә аның башка хикәяләрендә тәкъдим итәргә була.
матур бер үрнәк булыр иде миңа калса, безнең классик кыска хикәяләрне туплап, аларны чит телләргә тәкъдим итәргә. Чөнки хикәя жанры белән эшләүче һәм бик матур классик үрнәкләр тудыручы язучыларыбыз безнең бар. Рәхмәт. Сораулар бармы? Бу сораулар булмаса, Луиза, йомгаклап әйтсәгез инде, бу премия ничек киләчәктә үткәреләчәкме, кайчан һәм ничек? Без бераз гына яз көненә ниятләгән безнең күргәзмәләр, Татар китабы йортында кызык-кызык чаралар булачак. Без җәйне паркларга чыгып, урамдагы чаралар белән матур иттереп үткәрәбез һәм үзебезгә шулай ук җәлеп итәрбез дип торабыз. Ә инде аннан соң август азакларына без җибәрәчәкбез менә 2021-2022 ел премиясына заявкалар тутырырга. Аны шулай ук матбугатка да җибәрәбез дип торам, пресс-релизлар, ягъни сезнең ярдәмегез дә безгә кирәк булачак таратырга, күбрәк, киңрәк эшләр өчен. Һәм сентябрь, октябрь, ноябрьдә без инде эшләрне, язган эшләрне кабул итеп, декабрь аенда йомгаклар ясарга ниятләп торабыз. Рәхмәт. Авторларның юкмы журналистларга әйтер сүзләре? Әйтеп калыгыз. Әйтеп калыгыз. Әйе, чынында бу премия булдырылган өчен зур рәхмәт. Һәм инде мин үз киләчәктә үземне тәрҗемәче буларак күрәчәк кеше буларак менә бу әдәби премия кысаларында әдәби әсәрне иҗат итүчеләр өчен генә түгел, менә шул аерым бер тәрҗемә номинациясе булдырылуы да мине бик сөендерде. Чөнки чыннан да бит әдәбият ул әдәбиятны бар иҗат итүчеләр һәм бар аны тәрҗемә итүчеләр һәм икесе дә бер тигез бик күп иҗат көчен таләп иткән эш дип саныйм мин. Чөнки әсәрне тәрҗемә итү ул яңадан образлар системасын булдыру, яңадан чынбарлыкны тасвирлау. Һәм киләчәктә дә бу премия сакланып, әле дистәләрчә, хәтта йөзләрчә ел дәвам итеп, бу шундый бер легендар премияга әверелсә, без бик шат булыр идек. Йөрәгем аймай минем бу сүзләр. Аннан соң сез инде аксакаллар буларак килеп, яшьләргә фатиха биреп утыра торган буласыз. Рәхмәт. Әйтә сүзләрегез. Мин үз чиратымда оештыручыларга яшьләрне күргәннәре өчен, иҗат өчен илһам һәм мотивация биргәннәре өчен рәхмәт әйтәсем килә. Зур рәхмәт. Рәхмәт барыгызга да. Рәхмәт сезгә. Сау булыгыз.